Хайырлы көн, хөрмәтле туганнарым, хөрмәтле яраткан татар башкорт халкы. İkincisi doğacak балалар hakkı, яшьләр. Радифа Василова с песней Құдай Тағала алдында. Яшьләрнең үзләрендә дә шундый искечә туй үткәрәселәр килә башлады хәзер. Ни өчен дип әйтсәк, без әле Казанга барып кайткан идек. Казанда Кол Шәриф мәчетенә кереп, никах үткәрүен күрдек. Шаккатып, исебез китеп, менә шулай иттереп туйларны искечә үткәрергә дигән күңелдә уй туды. Bir yıl küttüm bitindi, kışlı kayıp ola gidelim. Anan şeki, hazır, tağın. Diğerlerden biz alana oraya gidelim. Ruhsat et, bugün üzüm söyleşen. Men yavuşu, men demşi, men avulda birinci. Kızı alırda geldim. Kulurka bir kere kızlarken git kızları. Allah senin işin yok kızım. Senin işin. Toplayın mı? Evet. Ablalay kuba mı? Sayın da baba. Haberci sütün. Yarar kızım. Dağıtlı bulun. Bakıtlar gider gerektiler. Ben bittin seni ya. Birlikte bulasın. Onları gidinler. Şöyle iske alır için balalarınızga verip koyalım. Я хочу себе красивую татарскую свадьбу, чтобы на ней присутствовали все старейшины, на самом деле, почитаемые люди, родители, родственники, мулла. Даже, может, гости со всех деревень, даже как раньше собирались, чтобы все красиво прошло. Шушы бәйрәмгә катнашырга без әҗәвулларда килдек. Чөнки читтә кала алмадык. Һәм шуны әйтәсе килә, бүген 5 генә коллектив килсәк тә, күбрәк килсә дә бик яхшы булыр иде. Чөнки татарлар без үзебезнең гореф-гадәтләрне онытырга тиеш түгел без. Динебезне дә сакларга кирәк, гореф-гадәтләрне дә сакларга кирәк. Һәм милләтебезне саклар өчен иң беренче җыелып, менә шундый чыгышлар оештырырга кирәк.